Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Селимҗанова. Бүгенге программада яшел үсентеләр урынына парковка, әлмәттә яшәүчеләр булачак агачлар урынын саклап калырга омтыла. Гомерлек эшне ничек ялгышмыйча сайларга, әлмәттә яшьләргә һөнәри юнәлеш бирү өчен шартлар тудыралар. Белгеч һәм эш бирүче алдына нинди бурычлар куела. Лениногорскида мөнәҗәтләр әйтү бәйгесе узды. Ни өчен жюри җиңүчене сайлый алмады? Соңгы 6 елда Төзүчеләр проспектындагы 43-нче йортта яшәүчеләр зур күл белән көрәште. Соңрак ишек алдым республика төзекләндерү проектына кердем. Күлдәвек урынына булачак яшел үсентеләр өчен урыннар барлыкка килде. Быел безнең ишек алды проекты йорт яны территориясенең 2нче яртысына кадәр да барып җитте. Һәм ягына барлыкка килгән булачак чәчкәлекләр урынын парковкага әйләнергә мөмкин. Безнең иҗат төркеме әлеге хәлне ачыкларга тырышты. У нас двор, да он полностью, считай, болота были. Я вот 6 лет бегала по инстанциям, где только я не была. Галина Фәттахова биредәге башка яшәүчеләр кебек үк төзекләндерүгә бик шат булган, ләкин сөенеч озакка сузылмаган. Бер елдан соң безнең ишек алды проекты 43-нче һәм 45-нче йорт ишек алдына әйләнеп кайтты. Халык сөйләвенчә, элек биредә зур чокыр булган, ул күлдәвеккә әверелеп, үзенә хәтта үрдәкләрне җәлеп иткән. Төзекләндерүдән соң исә яшелләндерү урыннарыннан тыш, ишек алдында яңа җәяүләр юллары барлыкка килде, юлларга яңа асфальт җәелде. Биредә машина кую урыннарын арттыру өчен яшьлекне таратырга ниятлиләр. Җирле активистлар төп проблеманы нәкъ шунда күрә. Безнең ишек алды проекты эшен Әлмәттә шәһәр автоюллар идарәсе җитәкли. Бигрәк тә алар юллар өчен җаваплы. Асфальт тирәсендә бу ишек алдында бер юлы берничә проблема күзәтелә. Кыйманы салдырып алгач җирдән тимер кисәкләре чыгып калган. Аларның тормыш өчен куркыныч булуы мөмкин. Полость получилась, потому что мы уводили воду с проекта. Җыелган суны машиналар йөрү өлешеннән читкә агыздык. Шуңа күрә мондый куышлык килеп чыкты да инде. Эшләр сезон ахырына якынлаша иде. Өлгереп булмады, кара туфрак та җитеп бетмәде. Сезоны подходили. Мы не успевали, у нас не хватало чернозема. Эшләр тәмамланганнан соң бер ел үтүгә карамастан, шәһәр төзүчеләре халыкның хәленә керергә әзер. Әлегә подрядчылар урында. Алар барлык чыгымнарны үз өстенә алырга ниятли. Кара туфракны да китерәчәкләр, асфальттан чыгып торган бөтен арматураны да күмеп куячаклар. Яшәүчеләрне шулай ук тагын бер проблема. Соңгы подъездга китә торган теке авыш борчы. Бу да хәл ителә торган мәсьәлә. Лоток үткәрү һәм суны дренаж системасына җибәрү планлаштырыла. Парковка урыннары саны 30дан 54-кә кадәр артачак. Моның өчен халыкка берничә квадрат метр туфрактан колак кагарга туры килер. 2021 елда безнең ишек алды программасы кысаларында күңелле проект игелекле күршеләр бәйрәме барлыкка килде. Узган сезонда Әлмәттә 93 территория төзекләндерелде. Аларның һәркайсында игелекле күршеләр эшләрнең тәмамлануын билгеләп үтте. Быел 2 йортта яшәүчеләр дә бер-берсен игелекле дип атасын өчен аларга ничек тә булса уртак фикергә килергә кирәк булачак. Яңа паркны нәрсә бизәячәк, моны яшь зәйлеләр хәл итә. Актив һәм сәләтле егет-кызларны мастер-классларга чакырдылар. Очрашуда алар нинди алымнарны үзләштерде. Вот у вас есть детали ваши. Куда идет вот эта, например, большая желтая? Вот сюда, да? Быел Зәйдә яшьләр паркын төзекләндерү эшләре старт ала. Аның концепциясе нәкъ менә яшь буын өчен булдырылачак. Шуңа күрә эшкә менә шушы категорияны җәлеп итү турында карар кабул ителде. Спарта сәламәт яшәү рәвеше клубында яшьләр белән эшләүне оештыру буенча актуаль мәсьәләләр дип исемләнгән мастер-класс узды. Тыңлаучылар паркта арт-объектларның нинди булырга тиешлеге турында дәрес алды. Очрашуда катнашучылар яшьләр паркы проекты буенча 3 стенд җыйды һәм һәр символның нәрсә аңлатканын белде. Соңрак егет-кызларга баллон белән рәсем ясауның төп техникаларын күрсәттеләр. Балаларны спортның урам төрләренә җәлеп итү буенча да лекция үткәрделәр. Бөгелмә районында фаҗига белән тәмамланган юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Автоинспекторларның башлангыч мәгълүматлары буенча Наратлы авылы юнәлешендә хәрәкәт иткәндә 7нче модель ВАЗ машинасы артында утыручы куркынычсыз тизлек сайламаган һәм кибет качкан. Нәтиҗәдә машина әйләнгән. Алган җәрәхәтләрдән машина йөртүче шунда ук җан биргән. Пассажирны Бөгелмә район үзәк хастаханәсенә узгатканнар. Юл транспорт һәлакәте факты буенча тикшерү бара. Баулы районында язгы кыр эшләре дәвам итә. Аграрчылар культуралар чәчүне тулы куәтне алып бара. Әмма яңгырлар эшләрне вакытлыча туктатып торырга мәҗбүр итә. Березовский зори хуҗалыгы кырларында безнең төшерү төркеме барганда эш вакытлыча тукталган иде. Яңгыр явып үтү сәбәпле механизаторлар туфрак җилләгәнне көтәләр. Биредә хәзерге вакытта көнбагыш чәчәләр. Барлыгы хуҗалыкның 3200 гектар чәчү җире бар. Аның 400 гектарын күп еллык үләннәр били. Хуҗалыкның иң тәҗрибәле механизаторларының берсе Сергей Егоров һәр елны язгы чәчүдә көнне төнгә ялгап эшли.
Быелгы чәчү кампаниясенә һава торышының урнашып китә алмауы гына бераз комачаулый. Баулы районында язгы кырешләрен агротехник срокларда башкарып чыгу өчен бөтен шартлар да бар. Баулы районы буенча 18 000 гектарга якын җирләр чәчелгән. Шулардан бодай 2000 гектардан артык, 7000 гектарга якын солы, арпа 2000 гектар. Аграриялар язның бер көне ел туйдыра дигән сүзләрне истә тотып, барысында вакытында эшләп, киләчәк уңышка нигез салып калырга ашыга. Һава шартлары гына мөмкинлек бирсен. Айгөл Идиатуллина, Булат Минһаҗев, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре. Быел 9 һәм 11 сыйныфларда дәүләт йомаклау аттестациясен үткәрү технологиясенә үзгәрешләр кертү өчен 40 миллион сум тирәсе акча тотылган. Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министры Исур Хәдиуллин төбәк журналистлары белән узган брифингта әнә шундый саннар атады. Ул шулай ук кайбер фәннәр буенча бердәм имтиханга вакыт кыскартылачагын да хәбәр итте. Быел чыгарылыр сыйныф укучыларына тагын нинди яңалыклар көтәргә һәм Мәгариф министры мәктәпләргә нәрсәгә игътибар итүне сорый. Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министры Исур Хәдиуллин журналистлар белән узган брифингта хәбәр иткәнчә, быел төп һәм бердәм дәүләт имтиханнарын үткәрү технологиясе үзгәрәчәк. Хәзер имтихан биремнәре интернет аша алыначак, ә бланкларны имтихан үткәрү пунктында ук укучы каршында сканерлап булачак. Мондый камилләштерү өчен 40 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Үзгәрешләр имтиханнарның дәвамлыгына да кагыла. Әйтик, җәмгыять белеме буенча БДИның озынлыгы 25, тарих буенча 55 минутка кимегән. Ә чит тел буенча имтиханның дәвамлыгы 2 минутка арткан. Бу министр сүзләренчә биремнәрдәге үзгәрешләр белән бәйле. Мондый реформаларның төп максаты яшүсмернең алган белемнәрен тормышта кулланырга сәләтенә басым ясау. Шулай ук Татарстанда 9 һәм 11 сыйныф укучылары арасында ЛНР һәм ДНРдан 19 укучы бар. Алар белән дә имтиханнарга әзерлек алып барыла. Чыгарылыш сыйныф укучылары арасында профильле математика һәм җәмгыять белеме популяр. Әмма туган тел фәнен аерым алганда татар, мари яки чуаш теленнән имтиханнарны бик сирәк сайлыйлар. Шуңа күрә республиканың кайбер районнарында бу сынаулар укучылар тарафыннан бөтенләй тапшырылмый. Республикада туган телне сайламаган 8 район исәпләнә. Имтиханнарның төп чоры 26 майдан 2 июльгә кадәр узачак. Өстәмәләре 5 сентябрьдән 20-сенә кадәр көтелә. Имтиханнарның вакытыннан алда чоры 21 мартта башланды һәм 15 апрельдә тәмамланды. Аның нәтиҗәләре буенча 9 чыгарылыш сыйныф укучысы имтиханнарны 100 баллга тапшырган. Яхшы белгеч булу өчен иң мөһиме нәрсә кирәк? Әлмәт политехника техникумында республиканың Мәгариф һәм фән министрлыгы коллегиясе узды. Фикер алышуның төп темасы Мәгариф системасында һөнәри юнәлеш бирүгә багышланды. Радмир Фамин Әлмәт политехника техникумы студенты, төзүче һөнәрен үзләштерә. Егет WorldSkills чемпионатында катнашучы. 2019 елда ул үз компетенциясендә беренче урынга лаек булган. Әмма студент яраткан эшенә бик тиз килмәгән. Радмир башта нефтьчегә укырга керә, әтисе юлыннан китәргә тели. Тик техникумда өстәханәләр ачылгач, ул үзен төзелеш өлкәсендә сынап карый һәм 2нче курста яңа белгечлеккә күчә. Мәктәп укучыларына ничек һөнәр сайларга һәм квалификацияле белгечләр булырга бу сораулар коллегия утырышында каралды. Анда Татарстан районнарыннан мәктәп директорлары, мәгариф идарәләре начальниклары җыелды. Коллегиядә билгеләп үтелгәнчә, бүгенге көндә төп бурыч эш бирүче һәм белгечләр арасындагы мөнәсәбәтләрне җайга салу, учреждениеләргә, заводлар һәм предприятиеләр белән уртак чаралар үткәрергә кирәк. Әлмәт районында да кадрларга кытлык кичерәләр. Бу хакта Тимур Нугманов хәбәр итте. Вся администрация спешно ищет водителей на новые автобусы, которые закупаем благодаря поддержке президента и компании «Татнефть». Ищем срочно, там, я не знаю, работников на программу «Наш двор». Берәүләр белгечләр җитмәү турында сөйләгән арада, икенчеләре булачак һөнәрчеләр үз өстәханәләрендә тир түкте. Реверсив инженеринг студиясендә теләсә нинди предметлар һәм детальләр, шул исәптән сирәк кыйммәт яки сатуда булмаган әйберләрне проектларга мөмкин. Кайбер өстәханәләрдә хәтта мәктәп укучылары да шөгыльләнә. Мондый иртә һөнәри юнәлеш балаларның үз хезмәт юлын сайлауларын шактый гадиләштерә. Ә теоретик белемнәрне тәҗрибәле мөгаллимнәр күзәтү астында һәм заманча җиһазлардан файдаланып тормышта куллану студентлардан өчен профессионаллар ясый. Лениногорск мәдәният сараенда иң яхшы мөнәҗәтләр башкаручыны сайладылар. Конкурс Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 тулуга багышланды.
Мөнәҗәт ул борынгы фольклор төрі, дини иҗат, Аллаһка сыйыну, ярдәм сорап ялвару, ихлас күңелдән эшеңне бушатып, җиңеллек һәм котылу эзләүне аңлата. Мәдәният сарайында әнә шундый мөнәҗәтләр башкару бәйгесе узды. Чара Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 тулуга багышланган иде. Конкурска 7 яшьтән алып балалар һәм өлкәннәрне чакырганнар. Әмма нигездә бәйгедә өлкән яшьтәгеләр катнашты. Оештыручыларны Леногорск районы авылларыннан килгән гаризаларның күплеге шатландырган. Нур ансамбле Сарбиккол авылыннан килгән. Роза Мусина ансамбльдә инде 2 ел чыгыш ясый. Пенсия аның өчен иҗат чорына үрелгән. Чарада Леногорск шәһәре һәм районы имам Мөхтәсибе катнашты. Хөкемдарлар конкурс нәтиҗәләре буенча бер генә җиңүчене билгеләмәскә булдылар. Шуңа күрә һәр катнашучы үз номинациясендә бүләкләнде. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән телекомпаниянең рәсми сайтында таныша аласыз. Без һәр социаль челтәрдә хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезгә файдалы яллар, күңел тынычлыгы телим. Исән сау булыгыз.